Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа ғасыр телеканалында Татарлар программасы үз эшен башлап җибәрә. Тапшыруыбызның иҗат төркеменнән сезне мин Роза Әдиятуллина сәламлыйм. Бүген безнең программада Каюм Насыйриның вафатына 120 ел. Каюм баба үз вакытында һәм үз чорында дөньяга килгән кеше. Менә нәкъ ул кирәк булган икән ул вакытларда. Мамадыш районы Түбәнсон авылы тарихы. Элекке вакытта шушы авылга нигез салган дип әйтелә инде 400-500 еллар элек. Томский халкы шәһәр көнен билгеләп үтте. Газ 21. Бу машина чыкканда миңа 2 яшь иде, беләсезме? Монголия татарлары белән очрашу. Элегрәк елларда без монда Сабантыйлар керәрек, җыелышып бергә хәзер безнең милләт кешесе монда әзрәк булгач, җыелып Сабантыйлар эшләп булмый, әмма ләкин возможность булганда тырышабыз. Җир шарында яшәүче татарларның яңалыклары, башлангычлары, зур чаралары хакында Татар дөньясы яңалыкларында. 2022 елның 22-25 август көннәрендә Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Казакъстан Республикасында эшлекле сәфәр вакытында бейбитчелек утравында урнашкан Сабан туй үткәрү урынын һәм татар сәнгать мәктәбен карау планлаштырыла. Шулай ук Васил Шәйхразиев Советлар Союзы герое шагыйрь Муса Җәлилгә һәм Айтмөхәммәтов Косманга бюст ачу тантанасында, Абат өлкәсе татар җәмәгатьчелеге һәм Казакъстан халыклары өлкә ассамблеясы җитәкчелеге белән очрашуда катнашуы көтелә. 25 август Муса Җәлилне һәм аның көрәштәшләрен искә алу көнендә Кокшетау шәһәрендә Муса Җәлилгә бюст куелачак. Быел татар сүзе нәфис сүз бәйгесе беренче тапкыр телевизион форматта узачак. Президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе гамәлгә куйган татар сүзе халыкара нәфис сүз бәйгесе инде 3нче мәртәбә уздырыла. Чыгышлар шигърият һәм проза номинацияларында бәяләнәчәк. Гаризалар 2022 елның 31 октябрына кадәр кабул ителә. Гала-концерт 2023 елның апрелендә булачак. Катнашучыларның яше шикләнмәгән. 2022 елның 25 августында Казан шәһәрендә Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә Россия Федерациясе Иҗтимагый палатасының физик культура һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру комиссиясе тарафыннан оештырылган мәдәният ара һәм дин ара хезмәттәшлекне ныгыту коралы буларак физик культура һәм спорт дип исемләнгән темага түгәрәк өстәл узачак. Татарлар тапшыруы сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшли. Элемтә өчен адрес экраннарда. Каюм Насыйриның вафатына 120 ел. Шул уңайдан мәгърифәтчене аның туган авылы Яшелүзән районы Кече Шырдан авылында искә алдылар. Каюм Насыйри халкын, ватанын яратучы галим була. Аның хезмәтләре төрле өлкәләрне кулачлый. Тел, әдәбият, фән һәм дин, мөгаллимлек юнәлешләрендә хезмәт куя. Мәктәпләр ача, кулинария, фольклорны өйрәнә. Яшелүзән районы Кече Шырдан авылында Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. يا ربم شو хәсил булган әҗр савапларын, шушы дөньядан киткән, вафат булган мөэмин мусульман кардәшләребезнең рух шәрифләренә багышладык. Каюм Насыйриның тарихи һәйкәлләр, борынгы каберлекләр белән кызыксынуы мәгълүм. Ул иске кабер ташларындагы язмаларны өйрәнгән. Кече Шырдан авылында шундый изге зират бар. Әлеге тарихи һәйкәл 14-15 гасырга карый. Бу изге зират республиканың археологик һәйкәле. Бу каберләр өйрәнелгән, 60-нчы елларда археологлар өйрәнелгән каберлек бу. Шуңа күрә бу реестрда татарның сөекле улы Каюм Насыйри монда үзенең фәнни хезмәтләренә материаллар әзерләгән. Каюм Насыйри туган авылына еш кайтып йөргән, биредә ул дару үләннәре җыйган, алар турында хезмәтләр язган. Этнограф буларак Кече Шырдан халкының гореф-гадәтләре, йолалары кызыксындыра аны. Фольклорга караган эшләре дә күбесенчә биредә туа. Әлеге кое да Каюм Насыйри чоры шаһиты. Монысы Каюм Насыйриның туган нигезе. Аның ата-бабалары укымышлы була, әтисе мулла, башлангыч белемне дә ул Кече Шырданда ала. Аннан укуын Казанда мәдрәсәдә дәвам иткән. Тик авылын бер кайчанда онытмый.
Гомере буе паспорты буенча Кече Шырдан авылы крестьяны булып исәпләнә. Шунда туып, шунда яшәп, ул кайтып җиргән һәм дә инде 1925 елны аның энесе Габделкауи шушы нигездә җырт сала. Һәм шунда Габделкаюм бабабыз безнең кайтып йөри. Дә шушы җырт 1947 елны сүтелеп, Улы Жасар авылы күчереп сала. Сын брата Каюма Насыри, мой дед. Мне всегда говорили так: если что-то делаешь, помни своего прадеда. Вот, и не делай глупостей. Каюм Насыри в пиаре не нуждается, как видите. Он жил, учил детей, писал книги, переводил, в общем, растил, и все его учеников много сейчас по миру. Менә бу Кече Шырдан авылының Сабан туйлар узатырган урыны. Биредә 19 гасырда да милли бәйрәмебезне үткәргәннәре мәгълүм. Алай гына да түгел, аларда Каюм Насыри үзе дә катнашкан. Һәм хәтта әле ул балалар өчен Сабан туйларны үзе дә оештыра торган булган. Бүгінгі көндә Яшел Үзәннең Кече Шырдан авылына бик игътибарыбыз зурайды, кичәя. Шулай ук алга таба туристик маршрутлар ясарга дигән ниятләр кылдык. Менә бүгенге көндә дә инде бу шушы 5 ел рәвешендә безнең Гвайдуллина Асия Наилевна тарафыннан шулай ук бик зур эшләр эшләнде. Мәчетләр бастырылды, аннан соң китапханә. Хыялыбыз бар, җәйге лагерь сыман. Балаларны менә мәгърифәтчелеккә ничектер йогынты ясау, үзләренең татар теленә алып килү, Каюм Насыриның эшләре белән дә шулай ук таныштыру эшләрен алып барырга кирәк. Кече Шырдан авылында Каюм Насыриның эзләре сакланган, аның белән бәйле булган урыннар күп. Әлеге Каюм Насыри мәчетенең төзелешен 1901 елда мәгърифәтче үзе финанслый. Ә инде гасырлар үткәннән соң 2017 елда ул кабат торгызыла һәм төзелеп бетә. Татар милләте бай тарихы, бай әдәбияты, бай сәнгате. Без горурланып, башыбызны күтәреп яшәргә тиешбез. Кем белән горурланасың? Шәхесләрең белән. Каюм Насыриның тел, әдәбият, халык авыз иҗаты, педагогика, география, математика һәм башка күп кенә фәннәрдән 40-тан артык хезмәте бар. Ярты гасырлык эш дәверендә аны аңламаучылар да, аяк чалучылар да шактый була. Тик ул татар халкының үз аңын үстерү хыялыннан ваз кичми. Күп кенә китаплар чыкканнан соң халык сорай башлады. Качан бастырасыз Каюм Насырине дип. Чираты җиткәч 2017 елны шушы Каюм Насыри китапны ике бөек шәхсебез, җыентыгының әгъзалары Рамил Исламов белән Җәүдәт Миннуллин эшләп китапны бастырдылар. Россиянең төрле төбәкләреннән аңарга китаплар җибәрүне сорап мөрәҗәгать хатлары урын алды биредә. Әйтергә кирәк, ул вакыттагы Россия империясының bütün пишмакларыннан хатлар килгән. Хәтта сорап язганнар, налож, платеж белән салыгыз әле дип. Аны беләсез нәрсә икән, почта аркылы. Чөнки ул вакытта мәдрәсәләрдә укыту өчен китаплар җитешми әлбәттә. Һәм инде әйтергә кирәк, Каюм баба үз вакытында һәм үз чорында дөньяга килгән кеше. Менә нәкъ ул кирәк булган икән ул вакытларда. Әлбәттә, мәгърифәтченең эшләрен халыкка таныту, хезмәтләрен өйрәнү мөһим. Әлеге мәсьәлә Каюм Насыри исемендәге музей китапханәдә галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре тарафыннан күтәрелде. Бу хакта киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Кече Шырдан авылы, Яшел Үзән районы, Татарстан. Түбәнсын Мамадыш районында Бүрсет елгасының сул кушылдыгы Сон елгасы ярында урнашкан. Аңа 4-5 гасыр элек нигез салынган. Бийек күчешләр вакытында бу җирләргә хун кабиләләренең берсе булган Сон кабиләсе килеп урнаша. Буларның барсына авыл янындагы Изгеләр зираты, Изгеләр чишмәсе, Мазар елгасы дигән атамалар дәлил булып тора. Бүген дә әлеге авыл гөрләп яши. Киләсе видеоязма шул хакта.
Сын авылы риваятләрдә сөйләнгәнчә Шәпи бабай сөйләп калдырган булган, моны элек язып калдырган булганнар. Инде монда Биләр ягыннан, Шулманның аръягыннан килгән бер кабилә, 3 балалы, 3 малайлы хатын-кыз һәм аның 3 баласы да шушы елга буйлап бүленеп урнашканнар дип сөйләнә инде бу риваяттә. Һәм шушы елга Сын дип аталган, кайбер кабиләләрдә сын сүзе ул елга сүзен аңлата торган булган. Метрика кенәгәләрендә авыл турында мәгълүмат 1687 елда ук телгә алына. Монда 25ләп хуҗалык була. Түбән Сын авылында төп ясаклы крестьяннар яшәгән. Иген үстерү, аучылык, терлекчелек, һөнәрчелек белән шөгыльләнгәннәр. 1773-75 елларда авылдан ерак түгел Емельян Пугачев күтәрелеше үтә. Авылның 6 кешесе кораллары белән Канкаев отрядына кушыла. Еллар үтү белән авыл зурая. 1908 елда Түбән Сында 335 хуҗалыкта 897 ир-ат, 858 хатын-кыз яшәгән була. 2 мәчет, 7 кибет, су тегермәне, тимерчелек, 1 кеше мәдрәсәдә эшләп килә. 2 зияраты була. 1918 елда гражданнар сугышы башлана. Авылга Колчак гаскәре килеп керә. Ирләр хезмәткә алына. Һәм 1921 елда ачлык елларны бик күп кеше йогышлы авырулар белән һәм ачлыктан бик күп үлгәннәр. Йогышлы авыру белән үлгән кешеләрне бу яңа икенче зиратка күмәргә теләмәгәннәр һәм шуңа күрә яңадан да бер зират ясаганнар һәм шул зиратка күмә торган булганнар. Авылны янгыннар да шитләп үтми. 1914 елда Шалкан урамы буйлап менә бу үзәк урамга менеп төштегез, сез күрдегез аны. Анда 33 йорт хуҗалык янган. Инде 1933 елда бик күп кенә хуҗалыклар яна авылда. Ул 75%. 4тән 3 өлеше янган була. Ул 75%ка тигез. 25% кына исән кала бу. Әйе. Инде 1959 елда авылның яртысы янып бетә. 1929-30 елларда колхозлар оештырыла башлый. Сугыштан соңгы елларда халыкның тырышлыгы нәтиҗәсендә алга таба үсеш бара. Саланың иң чәчәк аткан чагы 1987 елларга авыл рәисе Госман Бадретдинов булган чорларга туры килә. Техника арта, халыкның көнкүреше яхшыра. Кибет, почта, мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният йорты, колхоз тарафыннан авыл яшьләре өчен аерым урамда яңа йортлар төзелә. Асфальт юллары салына. 1997 елда монда стадион да төзиләр һәм Россия Федерациясының беренче президенты Борис Ельцинны Сабан туенда кунак итәләр. Халык монда эшмәкәрлек белән күп шөгыльләнә. Менә элек-электән алар аңа бәйле. Алар сәүдә белән шөгыльләнә. Әйе, алар электәгән шәл бәйләгәннәр, менә үзләренең хуҗалыгында булган йомыркаларны, бигрәк тә аннан соң менә теге үзенчәлекле урман чикләвекләре бар бит әле бит. Урман чикләвекләрен үзләренең йортлары хуҗалыгында үстергән әйберләрне алар Чистай базарына төшеп сата торган булганнар. Чистай бит ул кайдан моннан? Юк, моннан Камскига төшәләр һәм елга аша элек паром йөргән. Менә шул паром белән чыкканнар, шул көнне кайта да алганнар инде. Хәзерге вакытта җир җиләге җыеп та саталар, чөнки бу яклар җиләккә бай. Без тау башыннан сөйләшә авылга төштек һәм юлыбыз 1984 елда эшли башлаган белем учагына юнәлде. Коллективта безнең 26 кеше барлыгы, 16 педработник, 10 техперсонал. Укытучыларыбыз барысы да югары белемле, категорияле. Балалар менә яңа уку елында 47 бала булачак дип көтәбез инде. Беренче класска быел 5 бала керә укырга. Уку бездә 1нче сыйныфтан 9нчы сыйныфка хәтлек татар телендә алып барыла. Татар телләре 2-гә 2 башлангычларда, аннары урта классларда 3-гә 2. Унын берләрендә безнең урысча укыйлар, ләкин татар теле әдәбияты дәресләре шулай ук керә. 2 сагать, 1 сагать, 2 сагать, икешәр. Ел дәвамында укучылар төрле фәннәр буенча олимпиадаларда катнашып җиңүләрдә яулыйлар. Шулай ук Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов инициативасы буенча мәктәптә төрле проектларда эшләп килә. Ул безнең берсе олимпиада спорт, бу спорт юнәлеше буенча. Икенчесе әхлак дәресләре, бу аттагы бер көн һәрбер бала белән әйтик класслап җыеп инде балаларны
мулла яки абыстай тарафыннан төрле әхлак дәресләре үткәрелә. Һәм инде 3нче проект безнең тормыш дәресләре проекты. Җитештерүчеләр, эшмәкәрләр турында өйрәнү дип әйтик инде. Һәм инде менә бу эшмәкәрлекне башлау өчен нинди уку йортлары бетерергә кирәк, нинди белем тупларга кирәк икәнен шулай ук балаларны таныштырабыз моның белән дә. Мәктәп коллективын борчыган мәсьәләләр дә бар. Шуларның иң зурысы авылда балалар санының кимүе. Ә бит баксаң, авылның урамнарында алар юк та түгел. Тик булар күбесенчә әби бабалары янына олы шәһәрләрдән җәйге ялга кайткан оныклар. Нәрсә генә булмасын, авыл барыбер үзенең киләчәген өметле күрә. Чөнки соңгы елларда шәһәрдән авылга яшәргә кайтучылар саны күбәя башлады. Һәм бу динамика тукталмас дип ышаныйк. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Түбәнсүн авылы, Мамадыш районы. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Томски халкы шәһәр көнен билгеләп үтте. ГАЗ 21. Бу машина чыкканда миңа 2 яшь иде, беләсезме? Монголия татарлары белән очрашу. Элегрәк елларда без монда сабантыйлар керәлек, җыелышып бергә хәзер безнең милләт кешесе монда әзрәк булгач, җыелып сабантыйлар эшләп булмый, әмма ләкин возможность булганда тырышабыз. Быел Томски халкы яраткан шәһәрләрнең туган көнен атна уртасында билгеләп үтте. Шәһәрнең 418 еллыгын бәйрәм итәргә килгән һәркемгә бай программа тәкъдим ителде. Анда алма төшәрлек урын да юк иде. Чараны үткәрү урыныннан Томскиның йөрәге дип аталган Новосборный мәйданыннан безнең хәбәрчеләребез видеоязмасы. Наш любимый город возник на излучине Томи и Ушайки летом 1604 года. Земли вдоль Томи тогда занимали татары и уштинцы. Программа барлаганда оештыручылар барысын да исәпкә алган. Тарихи нигезгә таяналар. Бу бар нәрсәдә чагыла. Мәйданны бизәүдән башлап артистлар чыгышына кадәр. Борынгы открыткалар бу көнне экскурсоводка ярдәмче кебек. У нас сегодня пешеходные экскурсии из площади Новособорной, который Музей истории Томский туристический центр подготовили. И в Политехническом университете будут экскурсии. Тусур представил свою выставку о совершенно потрясающих, уже, наверное, рассекреченных секретных аппаратах, которые они изобретали в свое время. Күңел ачучылар арасында татар халкы да күп. Алар оештыруга үз өлешен кертә. Мәсәлән, Руслан Рафиков концертта милли блок өчен җаваплы. Большой праздник. Сегодня 418 лет нашему любимому городу. И, конечно же, наш центр, областной центр татарской культуры, не прошел мимо этого праздника. И мы сегодня здесь, на этой сцене, также будем выступать, наши коллективы, поздравлять всех горожан с этим замечательным праздником. Балалар тавышында еш яңгыры бәйрәм барышында. Я буду выступать вместе с коллективом ансамблем «Кубаляк». Мы будем петь песню про татарские национальные головные уборы. Каляпуш – это мужской, и калфак – это женский. Фотокорреспондент Рубин Ганединов һәр мизгелне хәтердә калдырырга тырыша. Бу мабыгуым каланың сурәтен формалаштыруда бәйрәмнең кулачлылыгын күрсәтүдә ярдәм итсен иде дип тели ул. Насколько красив город? Да, он красив, если бы еще фотогеничен, да. Если бы еще не строили как попало и где попало, а все остальное замечательно. И сохранили вот саму изюминку Томской, это архитектура деревянная и архитектура каменная. Ретро-техника күргәзмәсендә барлыгы 30-га якын совет чор машиналары тәкъдим ителде. ГАЗ 21. Бу машина чыкканда миңа 2 яшь иде, беләсезме? Модель китовый ус. Бу машиналар нинди урамнар буенча йөргән? Моның турында инженер Владимир Мужиповка багышланган фотокүргәзмәдә күрсәтелгән. Владимир Вакил улының кызы әтием хөрмәтенә куелган һәйкәл булды аның хакында. С 57-го года везде ходил с фотоаппаратом. Летом, зимой, на работу. И снимал все подряд. Улицы, дома, автомобили, людей. И у нас этот богатый архив, взять от
оцифровал, и теперь мы можем показать людям, как выглядел Томск конца 50-х годов. Шәһәрнең туган көнен бәйрәм иткән һәркем үзен өйдә туганнар арасында кебек хис итте бу көнне. Томскидан Елена Софиуллина, Татарлар. Бурятия Республикасында узган сәфәребез вакытында безгә Монголия иленә чыгарга да насыйп булды. Әйе, Монголиядә дә татарлар гомер итә. Алар кайчандыр хәтта сабан туйлар да уздырган. Бүген билгеле башкачарак. Милләттәшләребез төрле илләргә күченгән, сан ягыннан кимегәннәр. Шулай да Дархан шәһәрендә яшәп, хезмәт куйган, илебезгә файда китерүче милләттәшләребез белән очрашып, сөйләшергә мөмкинлек туды. Ләйсәнә Садретдинова дәвам итәр. Сәяхәтләребез дәвам итә. Хәзер без Монголияда, билгеле инде һәрбер илнең үз йөзе. Без Монголияның Дархан шәһәрендә. Әлбәттә инде монда да безнең милләттәшләребез гомер итә. Бүгенге чыгарылышыбыз нәкъ менә шул хакта. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, билгеле инде безнең Россия Федерациясы консулы нәкъ менә Монголияның Дархан шәһәрендә эшләүче һәм ул безнең милләттәшебез. Ничек инде без аның белән әңгәмә кырмый калабыз ди. Менә Руслан Амирович, әйтегез әле рәхим итеп, ничәнче елны сез килдегез инде бу илгә эшләргә? Бу илгә эшләргә иң беренче килгәнне сөйләгәндә 86 елның февраль аенда килгән идем. Минем укыган телем монгол теле, беренче телем. Монголияда безнең милләттәшләребез бар микән, татарлар бар микән? Бар, күп кенә, әле әзрәк, конечно. Элегрәк елларда без монда сабантуйлар үткәрәләр, җыелышып бергә хәзер безнең милләт кешесе монда әзрәк булгач, җыелып сабантуйлар эшләп булмый. Әмма ләкин возможность булганда тырышабыз. Очрашып, җырлар җырлап. Менә теге нәкъ менә шушы Дархан шәһәрендә ничә татар саны бармы? Менә Дархан шәһәрендә мин бер үзем шул. Шулаймы? Шулай. Мин бер үзем. Менә булган татарлар кайсы районнарда, кайсы тирәләрдә яшәгән? Менә безнең Эрденет дигән шәһәр бар монда, анда бер 10-15 гаилә торадыр. Эшләргә килгән иптәшләр. Улан Батырда тоже bir 15 гаилә бар. Кайтканыгыз бармы соң туган якларыгызга? Уф, менә иң авырткан сорауны бирдегез. Соңгы тапкыр монда китер алдыннан берничә сәгатькә генә Уфага кайтып килдем, әнием белән күрешеп. Минем уйлавымча, туган якка кайттым дигәне авылыма кайту. Тагы бер генә сорау, ничек шундый еракта яшәп, менә шундый мотор итеп сөйли аласыз, телегезне калдыргансыз. Туган телне онытып булмый бит ул. Без бит аны инәй сөте белән инәй сөтен алган кебек туган телне алабыз, инәйдән, әтидән, туган яктан аны онытып булмый. Әле кабат та бу илгә юлыбыз төшәр. Нәкъ менә милләттәшләребез гомер иткән калаларга барырбыз. Максатыбыз татарлар яшәгән һәр төбәк, ил, авылларда булу, аларның көн күрешен яктырту. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Дархан шәһәре, Монголия. Тапшыруыбызны Каюм Насыйри сүзләре белән төгәллибез. Без татарлар, телебез татар теле, мөстәкыйль һәм төзек кагыйдәле тел ул. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.